Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Хезмәттәшлек форумы дәвам итә. Татарстан Ерак көнчыгыш төбәкләре белән элемтәләрне ныгыта. Ислам киносы сәнгате үсештә. Бүген башкалабызда 18-нче Казан халыкара мөселман киносы фестивале башланды. Россиядә Казакстан мәдәнияте көннәре бара. Татарстанда да күп кенә мәдәни чаралар оештырылды. Казаннан Владивостокка. Приморье краенда Көнчыгыш икътисад форумы бүгенде үз эшен дәвам итә. Татарстан хезмәттәшлек турында берничә килешүне имзалады. Кичә төп программада республика президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Тулырак алдагы язмада. Татарстан өчен иң куәтле проектларның берсе Елга вокзалы зонасында гамәлгә аша. Соглашение о намерениях по комплексному развитию. Яңарыш дулкыны шулай башланды. Башкалабыз Казан белән Саклык банкы арасындагы килешүгә кул куйганнан соң инвестор проектка ярты триллион сум акча салды. Әлеге акчага яр буен төзекләндерәләр, трак комплексы һәм порт үзе төзелә. Елга транспорт үзәгенең эшкә төзелеше үрнәген Рөстәм Миңнеханов монда Владивостокта карады. Бер ел эчендә порт аша 5 миллион тонна йөк, 150 меңнән артык автомобиль уза. Башта аларны бергә җыялар, аннары кирәкле урыннарга азаталар. Логистика таләбе шундый. Бу тармактагы иң зур компания вәкилләре белән перспективалар турында сөйләшенде инде. Июль аенда алар Казанда булып киткән иде. Сөйләшүләр эчтәлекле дәвам итте. Порттан Татарстанга Азия Тын океан илләреннән товарлар белән беренче контейнер поездына старт бирелде. То, что сегодня мы делаем, это очень серьезный и нужный шаг для того, чтобы экономика нашей республики, а республика Татарстан один из развитых промышленных центров нашей страны, она будет стабильно работать. Элек барлык йөкләр дә Мәскәү аша үтә иде. Хәзер 11 тәүлеклек туры юл. Ерак көнчыгыш диңгез пароходчылыгы тәэмин итү географиясын киңәйтергә булыша. Директорлар советы рәисе Александр Северилов белән Рөстәм Миңнеханов форумда очрашты. Ул Татарстан өчен бик уңышлы булды. 60 илдән һәм Россиянең үзеннән вәкилләр катнашында 90ннан артык чара узды. Яңа инвестицияләр эзләү, килешүләр төзү өчен уникаль мәйданчык. Татарстан Иркутск өлкәсе белән дә хезмәттәшлекне киңәйтә. Химик препаратлар, медицина җиһазлары, йөк машиналары өчен запас частьләр китерүлешендә 2025 елга кадәр юл картасы төзелгән. Хакасия белән дә республика элемтәдә хезмәттәшлек килешүе бар. Форум географик шикләр булмаган бердәм мәйданчык. Алар Татарстан өчен дә ачык. Хәзер татарстанлыларны Камчатка краенда да көтәләр. Будем очень рады, если природа Камчатки будет привлекать больше жителей Татарстана, чаще будут к нам приезжать, а мы будем отвечать взаимностью. Туристлык тармагы форум барышында узган Дәүләт Советы президиумы утырышында төп тема булды. Туризм юнәлешләренә акча салына. Кара диңгез, Азов, Балтык ярларына туристларны җәлеп итү, Каспийның курорт зонасын яңарту, Ерак көнчыгышта федераль ял итү үзәкләрен булдыру зарур. Шул вакытта башка юнәлешләр турында да онытмаска кирәк. Известно, что эта отрасль способствует экономическому росту и пополнению бюджетов регионов, малых городов с богатой историей, сельских территорий. Так, по оценкам, туризм напрямую влияет на развитие более 50 других смежных отраслей, создает рабочие места, хорошие перспективы для малого и среднего бизнеса. Татарстанда туризмның кадерен беләләр. Шикләүләр юк. Шуңа күрә форумда имзаланган һәр килешү туризм тармагында үз эшен алды. Фанис Мөхәммәтов, Илмира Җәләева, Татарстан яңалыклары, Владивосток шәһәре. Казанда 21-нче гасыр лидерларын сайлыйлар. Башкалабызда балалар һәм яшьләр иҗтимагый оешмалары активистлары һәм җитәкчеләрен бөтен Россия конкурсы ачылды. Алда аларны конкурс сынаулары көтә. Катнашучыларны һәм кунакларны Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Ул иҗади идеяларны һәм проектларны тормышка ашыруда яшьләргә уңышлар теләде. Вся Россия собралась сегодня в лице самых талантливых, молодых, перспективных, подготовленных, небезразличных молодых людей в Казани. Конкурста 500-дән артык катнашучы катнаша. Алар 65 төбәктән. Һәр берсе монда
килде үз проекты, үз идеясы белән барлык катнашучылардан иң көчле 20-сен билгеләргә тиешләр һәм президент карары буенча һәрбер җиңүче ул 50 мең сумлык грантка ия булачак. Республика игенчеләре чираттагы урны яулады. Барлыгы 5 миллион тоннадан артык ашлык җыеп алынды. Иң күп ашлык Тәтеш районында җыелган, кайбер районнар шул исәптән Мамадыш игенчеләре дә уракны беренчеләрдән булып тамамлады. Мамадыш кырларыннан безнең репортаж. Югары өсөн хуҗалыгы механизаторларына бер айда эшкин кирәк булды. Урак масштабы хәтта белгечләрне гаҗәпләндерде. Бу кырда бер юлы 39 экипаж эшләде. 29 комбайн үзләренеке, тагын 19 комбайн Саратов өлкәсеннән ярдәмгә килгән. Рамил Ишмурзин хуҗалыкның иң оста комбайнчыларының берсе. Бер айда 4000 тоннадан артык бертек суктырган. Эш авыр барса да, кәефе күтәренке, ашлык мул. Уборкаларыбыздан быел Аллаһка шөкер, урожай күп. Аллаһка шөкер, менә бүген иртәгә Алла берсә битерәбез. Егетләр молодцы, тәртипле генә эшләдек. Аллаһка шөкер, погода да яхшы булды. Урожай күп быел. 5000 гектардагы сәрүлек җирләренең 2800 гектарында бертеклеләр үстерелгән. Биредә барлык эшләрдә агротехнологияләрне катгый үтә башкарылган. Шуңа да уңыштан мол. Кайбер басуларда 1 гектардан 50 центнердан артык бертек җыелган. Үзегез күреп торасыз, уңыш яхшы, уңыш вакытында җыеп алынды. Техниклар һәрвакыт төзек булдылар. Запчастьлар белән монда кыенлыклар юк. Горючий белән кыенлыклар юк. Әзрәк бар шул ташу урожай уңыш күп булгач инде, кайбер вакытта бер 5 минут техника комбайннар көткәләп торгалады. Механизаторлар арасында яшьләр байтак. Озак сөйләшеп торырга вакытлары юк. Комбайнчыларга һәр минут кадерле. Мамадыш экипажлары да яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз. 14-нче республика конкурсының финалына чыгуга дәгъва итә. Аны безнең телерадио компания, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Казан дәүләт аграр университеты белән берлектә үткәрә. Оештыручылар җиңүчеләрнең исемнәрен октябрь аенда игълан итәргә җыена. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Быел Казанда традицион көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре 10 сентябрьдән 24 декабрьгә кадәр узар дип көтелә. Аларда шәһәр халкы арзан бәядән яшелчә һәм ит продукциясе, шулай ук ярдәмче хуҗалык ихтыяҗлары өчен товарлар сатып ала ала. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре һәр шимбә көнне шәһәрнең 15 сәүдә майданчыгында була. Ярминкәләрдә саклану чаралары, ягъни битлек булырга һәм социаль дистанция сакланырга тиеш. Чаллыда яшәүче пенсионер Илдус Низамов тәгәрмәчле йорт корырга тәвәккәлләгән. Ул ясаган беренче йорт кечерәк булса да, сәяхәт итү өчен уңайлы да, җайлы да. Хәзер тәгәрмәчле йортта ул хатыны белән бергә ил буйлап сәфәргә чыга. Беренче булып Анапага, диңгез буена барып кайтканнар инде. Илдус Низамов тәгәрмәчләрдәге йортның барлык эшкәлекләрен, уңайлыкларын үзе уйлап тапкан, үзе ясаган, кайбер өлешләрен иске автомобильләрдән алган. Пенсионерның беренче тәҗрибәсе бик уңышлы чыккан. Вот это основание только купил с документами. Менә бу корпусны сатып алдым. Әкренләп барысын да үзем ясадым. Алкабонд материалы белән тышладым. Фин фанерасын кулландым. Эшке якта ламинант. Монысы газель машинасы тәрәзәсе, яндагылары ВАЗ машинасыныкы. Көпчәкле йорт сәфәргә чыгу өчен уңайлы, җайлы. 2 карават куйган, газ плитәсе, савыт-сава ярга була, раковина, хәтта телевизорга кадәр бар. Тәгәрмәчле йортта пенсионер хатыны белән Анапага барып кайткан инде. Это спальное место жены, это мое спальное место. Монысы хатынымның йокы урыны, ә монысы минеке. Минем буй озынрак, ятаклы озайтып була. Барысы да ястык, мендәрләр бар. Монда өстәл, телевизор, монда ашамлыклар, чәй, шикәр куям. Бик җайлы. Пенсионер ир моның белән генә шикләнмәскә ниятли. Киләчәктә тагын да зуррак, иркенрәк тәгәрмәчле йорт ясарга җыена. Фарис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Руслан Бикмөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Чаллы.
Бүген башкалабызда 18-нче Казан халыкара мөселман киносы фестивале башлана. Алдагы көндә фестиваль турында Татарстан министрлар кабинетында узган утырышта да әйтелде. Быел фестивальдә бәйсез дәүләт бердәмлеге, Төркия, Һиндстан, Иран илләре фильмнары күрсәтелә. Булар турында мөселман киносы фестиваленең башкарма директоры Миләүшә Айтуганова сөйләде. Көнбатыш илләрендәге тыюлар сәбәпле хәзер Россиядә Европа кинофильмнары күрсәтелми, Казанга кинематографияның сыйфатлы үрнәкләрен әзерләүче дистрибьюторлар чакырылган. Республика мәдәният министры Ирада Аюпованың әйтүенчә, кинофорум яңа статус алган. Ул федераль кинофестивальләр реестрына кертелгән. Фестивальне тантаналы ачуда 10 илдән 127 кунакның катнашуы көтелә. Копродукция аша ясалган фильмнарның аларның киләчәге бәдрәк минемчә булачак. Алар безнең рынокта гына түгел, алар чит илләрдә дә, аларны чит илләрдә дә күрсәтәләр. Шуңа күрә шул яктан копродукция буенча без хәзер бик күп эшлибез. Безнең планнар бар. Һәм бу кинофестивальдә дә шундый мәйданчык була. Елдан ел нәкъ менә шул кинофестиваль булганга безнең Татарстанда булган режиссерлар бик тырышып, нәкъ менә фестивальгә әзерлиләр үзләренең фильмнарын һәм Аллага шөкер, былтырда безнең халыкара конкурста бер фильм алды бит инде приз, аны беләсез сез, между 7 островами, 7 утрау арасында Алмаз Нургалиев. Быел да менә һәрбер номинациядә фильмнар бар, карарбыз, нинди нәтиҗә булыр, ләкин мин уйлыйм, бу бик яхшы күренеш. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Россиядә Казакстан мәдәнияте көннәре кысаларында Татарстан Республикасында да мәдәни чаралар үткәрелә. Бу хакта Казакстанның Казандагы генераль консулы Ерлан Исхаков Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат очрашуда хәбәр итте. Бүген Казан тамашачысына татар кино белән берлектә төшерелгән Тарлан фильмы тәкъдим ителә. Билгеле булганча, әлеге фильм Галимҗан Ибраһимовның Алмачуар әсәренә нигезләнгән. Казакстан мәдәнияте көннәре Татарстанда узган халыкара мөселман киносы фестиваленә дә туры килде. Казакстан режиссерларының барлыгы 5 фильмы күрсәтелә. Алар арасында Отдай Абелдиновның Төрки каганат хәрби җитәкчесе Күлтәгингә багышланган фильмы да бар. Моннан тыш, иртәгә Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет академия театрында Казакстан сәхнә осталары концерты була дип белдерде очрашуда катнашкан Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпова. 9 сентябрьдә Камал театры Зәңгәр шәл спектакле белән үзенең 117-нче сезонын ача. Яңа сезонда тамашачыларны 5 премьера, оркестр концертлары, интерактив экскурсиялар, конкурс, юбилейлар, фестивальләр көтә. Яңа сезон ачылу уңаеннан Татар информ мәгълүмат үзәгендә матбугат очрашуы узды. Яңа сезонның беренче премьерасы кече сәхнәдә Күл спектакле октябрь аенда күрсәтелә. Спектакльнең режиссеры һәм инсценировка авторы Айдар Жаппаров. Спектакльдә бары 2 артист уйный. Тулы исеме Күлке академиясе, Академия смеха дип атала. Без шул күл сүзен ике төрле әйтеп була бит инде. Күл смейся да, күл пепел. Без шул күл пепелга тукталдык. Гомумән анда бик катлаулы теманы күтәрәбез. Һәм инде мин шул Гаяз Исхакыдан ерак китә алмыйм кебек. Гомумән 20нче гасыр шәхесләребез ничек цензура үткәннәрен турында уйлап. Шулай ук беренче тапкыр Әмирхан Еники повесты буенча Рәшә спектакльнең премьерасы планлаштырыла. Булганчык еллар Мәхәҗирләр спектакле күптән көтелгән премьера. Махмуд Галәүнең Мәхәҗирләр һәм булганчык елларның мәсәре буенча дәвамын әзерлибез тулысынча. Аның форматы да минемчә яңалык, шаккатырлык булмаса да яңалык. 2 тәнәфес белән эшлибез. Ул 3 кисәктән торачак. Чөнки чыннан да бу бик зур роман. Мин аны роман-эпопея дип әйтер идем. Менә аның премьерасы Марсей Хаким Сәлимҗановның туган көнендә гадәттәгечә була. Ул ноябрь аенда була. 117-нче сезонда Россиянең һәм Татарстанның халык артистлары юбилейларын билгеләп үтәргә җыена. Бу сезонда
безнең менә беренче чыгарылыш ике кешенең юбилейлары узды. Ул Радик Бариев белән Илтизар Мөхәммәтгалиевның. Менә бу юлы инде аналарның бер курс. Бу юлы инде менә Миләүшә Шәйхетдинова, Минвәли Габдуллин, Фәни Җиганшин, менә аларга да инде һәр 50 яшь тулды. Пушкин картасы даган бик актив эшли. Татарстанда без әйтик, шул ук вакытта лидерлар даган бу Пушкин картасы белән кулланучыларга безнең һәрбер спектакльдә без һәрбер чарабыз театрда үтәме, ул шәрык клубында үтәме, алар барысы да аккредитация алган. Ата-аналарга бигрәк тә менә мин игътибар итәр идем, балаларына 14 яшь тулганнарга паспорт алганнарга Пушкин картасын ясасыннар иде. Яңа сезон гастрольләргә дә бай булачак дип ышандыра камаллылар. Ләйлә Зайнуллина, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары. Бу атна Казан мәктәп укучылары өчен игелек атнасы буларак уза. Атна буе укучылар изге эшләрдә катнаша, көн саен тематик акциялар оештырыла, мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр белән уртак дәресләр, чисталык көннәре үткәрелә. Укучыларга хәер, хаклылык һәм ярдәмчел караш турында сөйлиләр. Ялгыз яшәүче өлкәннәргә ярдәм итәләр. Экологик дәресләрдә пластик шешәләр җыюны оештыралар, чүп-чарны сортларга аерыну мөһимлеге белән таныштыралар. Атна ахырында исә хәйрия ярминкәсен уздыру күздә тотыла. Хәзер янәдән Халыкара мөселман киносы фестиваленең әйләнеп кайтабыз. Игътибарыгызга актуаль әңгәмә сәхифәсен тәкъдим итәбез. Һәм сүзне журналист Миңназым Сәфәров бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген башкалабызда 18-нче Казан Халыкара мөселман киносы фестивале башлана. Фестиваль тамашачыларга шәһәрнең 9 мәйданчыгында конкурс һәм конкурстан тыш программалар тәкъдим итәчәк. 11 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк фестиваль кысаларында тамашачыларны фильмнарның режиссерлары һәм актерлары белән иҗади очрашулар көтә. Алар шулай ук киноиндустрия өлкәсендәге күренекле шәхесләргә үзләрен кызыксындырган сорауларны да бирә алачак. Без бүген студиягә әлеге фестивальгә үзләренең фильмын тәкъдим иткән артист һәм режиссер Розалия Закиеваны һәм сценарий авторы шагыйрь Рифат Салахны чакырдык. Хәерле көн, Розалия ханым. Хәерле көн, Рифат әфәнде. Сезне аерым алганда, Розалия ханым, халык нәфис сүз остасы, артист буларак белә. Менә бу фильмга алынуыгызның төбендә нәрсә ята? Нәрсә әйтәрде сезне бу фильмны эшләргә? Хәзер ничек дип әйтим инде, үзеннән үзе килеп чыкты. Мин аны менә төгәлгенә менә концертлар хәзер мин алып бармыйм. Хәзер нәфис сүз белән мин шөгыльләнмим. Мин хәзер менә кинолар төшерәм дигән юк. Мине безнең Бакый урманчыга багышланган фильм бит. Галерея Хәзинә Бакый урманчы дип атала. Бакый ага урманчының шигырьләрен укый идем мин концертларда, хәтта мәҗлесләрдә. Бәлки шуннан килгәндер, һәм мин якташыгыз буларак картиналарны гел карыйм бит. Бакый ага урманчының үзебезнең якташыбыз бит. Аннан соң менә минем бик матур бер гадәтем бар. Мин бала чактан ук репродукциялар җыям. Менә бу безнең Бакый аганың картиналары. Натюрморт, менә монда Сириннәр, бу 64-нче елда язылган, бу минем мәктәпкә кергән җылым. Ибн Фадланга багышланган име картина. Аларга гел карап, сокланып. Менә шуннан ничектер килде. Буларны кайсы картиналарны хәрәкәткә китерәсе килде. Натюрморттан башланды башта, аннан соң мәйтәм килдем монда сезгә студияга, Фирдус Салиховичка, директорга ГТРК Татарстан. Менә минем мәйтәм шундый идеям бар. Документаль фильм төшерергә. Менә картиналар жанлана. Бер кыска гына булса да төшерегез диде. Шуннан башланды. Сепараторда дигән картинаны жанландырырга иң башта мин чыгып киттем урам буйлап Тинчурин паркына кызыл яулык эзләргә. Анда кирәк бит әйме. Бер әбидән барахолкада таптым яулык. Ул әбекәйнең кулы җиңел булды. Буга мин кайткан идем. Классташымда шундый яулык тауып бирде Гөлназ. Музейда да үзебездә тауып бирделәр яулык. Менә шуннан үзеннән үзе китте. Менә фильм бер кыска гына бер фильм эшләрбез дигән идем. Ул ярты сәгатьлек фильм килеп чыкты. Үзеннән үзе. Һәм менә минем якташым, без якташлар, бу алалар
Рифат, шагыйрь Рифат безнең Сценарий язучы, сценарий шагыйрь турында шагыйрьнең сценарий язуы әллә ни гаҗәп түгел шикелле инде, Бик табигый бер инде. Без инде Әйткәндә, Розалия тотынса, ул барыбызны да шигырь да яздыра, ул барыбызны да Хәрәкәткә китерә. Безне кузгатып җибәрә торган кешеләрнең берсе. шигъриятта Абдулла Тукай дибез, композициядә, музыкада без Салих Сайдашев дибез. Менә рәсем сәнгатендә белергә кирәк. Безнең бөек рәссамыбыз Бакый Урманчы. Чыннан да Бакый аганың Россия, Татарстанның һәм Россиянең халык рәссамы. Безнең сынлы сәнгатебезнең шишмә башында торган кеше турында күп генә язсак та, күп генә күрсәтсәк тә, сөйләшсәк тә, ул аз шикелле. Менә яшь бу, Рифат әфәнде, сез ничек кабул иттегез? Менә бу чыннан да бит ераграк шикелле инде ул бездән. Хәзер бүген заманның да таләпләре икенче, яшәү ритмыбыз да икенче шикелле. Менә шундый заманда яшь кешенең, шагыйрь кешенең шундый фильмга сценарий язарга алынуы турында. Бу әлбәттә сценарий язуга алыну инде ул табигый булды. Әлбәттә Розалия апа инде мине ул шигырьләр яздырганы бар, үзе заказлар биреп. Шулай итеп без белән бергә күп кенә бергә эшләгәнебез бар иде, иҗат иткәнебез бар. Инде менә бу сценарий язганда ул тагын үзенә бер кызык булды. Чынлап та анда ниндидер шигъри телдә кирәк, анда ниндидер табышлар да кирәк. Ул табышларны инде бергәләп эзләдек. Бакый аганың картиналарында алар бик күп. Без инде бер яктан караганда, без бит хәзер яшь буын, белмәгән, күрмәгән шикелле бер яктан, икенче яктан Бакый ага бит ул бик озак яшәде. Ул әле мин бала чагымда хәтерлим аның язмаларын тыңлаганын хәтерлим. Чынлап та ул аннан соң без дә бу районнан булгач, аның турында безнең мәктәптә дә бик күп сөйләр иде инде. Без аның картиналарын әдәбият дәресләрендә дә хәтта карап, менә бу ислам динен кабул итү картиналары турында ул бөтенесе бар безнең өчен таныш, безнең өчен ят түгел. Шул вакытта инде ул төрле журналларда, газетларда булсын һәр вакыт чыга торган иде. Һәм ничектер ул Бакый аганың картиналары ул безнең өчен табигый. Менә аны карыйсың, менә бу чын татарча инде дип әйтеп куясы килә. Татарча рәсем ничек була? Менә Бакый ага картиналарыдыр мөгаен. Бер яктан караганда, бер яктан караганда ул, мәсәлән, бездә бит инде нидер реализм, социалистик реализм булган, инде йөзләрен төгәл ясау булган. Менә Бакый аганың картиналарында йөзләренә артык игътибар бирелми. Алар ничектер менә теге табына торган әйбер булмасын дип безнеңчә ул мөселман буларак та шуны уйлаган инде. Үзе бит инде белүебезчә 5 вакыт намаз укыган кеше, теге вакытларда дип әйтик, бер кайчанда диннән китмәгән кеше. Шуңа күрә аның иҗатында әлбәттә ислам диненең чагылышы да бар. Шул вакытта татар халкының күңел җәһәлләре дә ярылып ята. Фильмның жанры документаль фильм дип атала, әйме? Моның үзенчәлеге нәрсәдә? Дөресен әйткәндә, бер яктан караганда без документаль фильмнең инде кызыксыз фильм нәрсә турында сөйлиләр дип уйлыйбыз, әйме? Ләкин монда һәрбер бу фильмның бик үзенчәлеге кызык. Анда картиналар җанлана, анда гади генә түгел ул, анда үзенең сюжеты бар, үзенең вакыйгалары бар. Шуңа күрә мин монда теге ничектер классик документаль фильмнән бераз генә башка төрле дип әйтер идем. Һәм инде анда хәтта теге куркыныч фильмнарның элементлары да бар. Шуңа күрә бик рәхим итеп килегез, бик кызык булачак. Әлбәттә фильмны карамаган кеше шул турыда сөйләшеп булмый, чөнки мин алдан әйтеп куя, бу фильмны караганым юк, ләкин менә кайдан карарга була һәм кайчан карарга була бу фильмны? Казанлылар. Була безнең бүген ачыла. Бүген ачылыш. Безнең фильм була җомга көнне 9 сентябрьдә иртән сәгать 10-да. Уяныгыз, барыгызны да чакырам. Иртән сәгать 10-да. Петербург урамы 9-нчы йорт, бу Сәүдә үзәге Республика исемле Сәүдә үзәге. Соңгысы булмасын, иҗат уңышларга таба сезне узата барсын, исәнлектә күрешик. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.